Ассаламу алейкум, хәерле кич дуслар. Кичке вакытта менә мин сезгә көндезге булакны күрсәтергә булдым, тагын бер видео яздырырга һәм дә ямьле хунаханәсендә башкарылган проектыбызны тәмамлап, тапшырып, инде башка эшкә күчүебез турында хәбәр итәсем килде. Күрүегезчә, әлеге проект безнең ике як диварны кара таш кыялар белән бизәү иде. Эшне тапшыру вакытын ВКдагы мизгелләрдә бераз күрсәтеп алган идем. Хәзер инде менә клипларга да кертергә булдым. Күрүегезчә, бу кара таш кыялар безнең төсмерләргә бай булып чыкты. Уйланылганча кайбер өлешләре әле алтын төс белән дә йөгертелде. Сул як диварда бизәк буларак яңа төр кыялар да кертелеп җибәрде. Иң азаттан остабызның фирменный сынавы. Шуның белән бу проект тәмам. Киләсе проектыбызны ерактарак тормышка ашырырга туры киләчәк. Иншалла, мин бу турыда сезгә сөйләрмен. Күрсәтелгән урыннарны танып алучылар бардыр. Бу Төркия, Истанбул һәм әлеге проектның башка проектларга охшамавы турында әйтеп билгеләп узасы килә. Безнең өчен бу ниндидер дәрәҗәдә тәҗрибә дә.